الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إن برنشي الله سبحانه وتعالى نمقتيبز زرليبز دانليبز بزغا الحمد لله شوندي زور بولاك يا سادة توفيق بردش وش مبارك أيداش وشوندي إزغي جيرلرغا كيلب уразалар тутырга насип эйләде, сәламәтлек бирде. Алхамдулилlah, шушы олуг ибадәтне үтәргә. Һәм менә шушы Рамазан айының тагын бер фазилаты турында сөйләп китәсем килә. Үзенчәлеге турында бигрәк тә шушы зур бүләк ураза тотучыларга бирелгән. Һәм Алла Субхану ва вәгъдә бирде, шушы Рамазан айында ураза тотучыларга мин нәрсә диде? Җавап бирәмен диде. Нәрсәгә җавап бирәмен диде? Менә һәр кешенең ниндидер хаҗаты бар, шулай бит. Кемгәдер йорт кирәк, кемгәдер машина кирәк, кемдер инде үз парын тиңен таба алмый, кемгәдер ир, кемгәдер хатын кирәк, яки өйләнделәр, кияүгә чыктылар, кемнеңдер балалары юк, аларга бала кирәк, яки анда ел сайын шушы Рамазан айында шушында гомра кылырга килергә телидер кайберәүләр. Һәрберебезнең ниндидер булса хаҗатлары бар. Шулай бит. Кемгәдер халал кәсеп кирәк, кемгәдер файдалы гыйлем кирәк. Һәм менә алхамдулилlah, Аллаһ Тәгалә безгә шундый зур форсат бирде Рамазан айында дуа кылырга. Ни өчен? Чөнки менә Муснад имам Ахмад җыентыгында килә торган хадистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Өч төр кешенең дуасы кире кагылмый" ди. Алейкумассалам. Һәм шуларның берсе диде: "Ас-сайм хәтта юфтир" ди. Авыз ачканчыга хәтлек ураза тутучының дуасы диде. Ягъни менә өч төрле кешенең, берсе шуның менә безгә кирәклесен генә алабыз инде. Ул да булса, ас-сайм хәтта юфтир. Авыз ачканчыга хәтлек ураза тутучының дуасы диде. Ягъни ураза тута торган кеше дуа кыла икән, Аллаһ Тәгалә һичшиксез, киртәсез бу кешенең дуасын кабул итә. Ни өчен? Чөнки мөмин мусульман кешесе Аллаһның шундый бик гыйбадәтен, Аллаһы Тәгаләне тыңлап, әмерен үтәп, иң яраткан, иң ләззәтле, иң тәмле, иң кирәкле шәһвәтенә бик тә кирәк булган ризык судан тыела. Һәм шуңа да менә шушындый үзенең нәфесен тыя алганга күрә, кем өчен? Аллаһ өчен. Аллаһы Тәгалә бирә шундый зур форсат. Сорады, җавап бирәмен ди. Һәм менә Бакара сүрәсендә дә карасак, менә безнең бит инде Бакара сүрәсенең 183-ләрдән башлана. Бакара сүрәсендә шушы Рамазан айының фазилаты турында, ураза тотуның әхкамнары турында инде, һәм шушы ураза турында хөкемнәре әйтеп бетергәч, Алла Субхану ва Тәгалә дуага күчә. Yani urazадан соң, Рамазан айының фазилатыннан соң безнең башлана аят нәрсәгә карата? Дуага карата. Нәрсә дип? Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб. Әгәр дә ди кулым ди. Менә без Аллаһның куллары миннән сорый икән ди, мин аларга якын ди. Yani башта шатландыра Алла Субхану ва Тәгалә, мин аларга якын ди. Менә әгәр дә бит инде безгә берәр зур түрә диек, бер зур чиновник, шулай президент анда берәр глава яки бик зур бай кеше әйтә икән, миңа мөрәҗәгать ит, мин сиңа менә булышачакмын, мин сиңа якын дип, бездә нинди хис булыр? Без бик каты шатланыр. Һәм бездә ниндидер бер тәвәккәллек, уверенность русча әйтсәк булыр. Шулаймы? Нинди генә проблема чыкса, минем шалтырата торган кешем бар, кирәк әйберем булды икән, шалтыратам, сорыйм, һәм ул бирә ди. Шулаймы? Ә монда бар президентларның, бар главаларның, бар миллиардерларның хуҗасы әйтә: әгәр дә минем турында кулым ди сораса ди, дөрестлектә мин аңа якынмын ди. Һәм нәрсә ди? Ничек итеп тагы шатландыра? Уҗибу даъвата да'i иза да'ан ди. Менә безгә кирәклесе. Әгәр дә дуа кылып ялвара икән ди, мин аның дуасына җавап бирәм ди. Менә бу аят этәрә безнең нәрсәгә? Аллаһка мөрәҗәгать итәргә, хаҗәтләребезне сорарга.
Безнең бит безгә гел нәрсәдер җитми. Шулай бит. Һәм әлхәмдүлилләh менә Аллаһ Тәгалә бирә безгә шушындай мөмкинлек. Сорагыз ди, җавап бирәмен ди. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ ди. Ягъни, нәрсәдә минем кушканнарны үтәгез ди, ястәҗибу, ягъни мин чакырган әмерләрне үтәгез ди, тыйганнардан тыелыгыз ди, иман китерегез ди, бәлки сез шушы туры юлдан булучылардан булырсыз ди. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә шулай Гафир сүрәсенең 60-нчы аятында да әйтә: وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ ди. Раббыгызга ялварыгыз ди, сорагыз ди, мин аларга ди җавап бирәмен ди. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә дәвам итеп әйтә: Әкемнәр инде ди, иннәлләзина ястакбируна ан ибадати сәядхулуна җаһаннама дахирин. Әкем инде тәкабберләнә ди, сорамый ди. Бар бит шундыйлар арабызда. Күрмәгәннән ничек сорап булсын, яки шикләнә Аллаһ Субханаһу Тәгаләдән, бирер микән ди. Яки бар шундый бай кешеләр инде бөтен нәрсәсе дә бар. Ул инде тәкабберләнә, Аллаһка мөрәҗәгать итәргә. Һәм монда Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә, кем ди тәкабберләнә ди? Миннән сорауга ди, миңа гыйбадәт кылырдан ди. Ул җәһәннәмгә иң түбән дәрәҗә белән керер ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте: "Лейса шайъун акрабу аля Аллаһи минад дуа" ди. Аллаһ Тәгаләгә ди иң сөекле әйбер ди, дуадан да сөеклерәк әйбер була алмас ди. Аллаһ каршында иң сөекле әйбер дуа ди. Ни өчен? Чөнки кеше сораганда ул үзен кимсетеп, үзенең мохтаҗлыгын күрсәтеп ялвара. Мәсәлән, безгә дә бер кеше килә икән, бер ярдәм сорап. Менә шушында эш бар, ярдәм итә алмасын микән? Кеше бит инде үзен бәребер ничектер, теге русча әйтсәк, гордо тота, шулай бит инде. Менә миннән килделәр, менә мин булдыра алам дип инде, теге минлеге уяна, аңа ошый. Шулай бит. Әмма бездә андый сифат булырга тиеш түгел. Без тыйнак булырга тиешбез. Һәм бездә бәребер әгәр дә кешегә ярдәм итә алдык икән, кеше бездән килә икән, ярдәм иттек икән, ул кешегә берәр хаҗәтенә бездә әлхәмдүлилләh шатлану хисе туа. Ни өчен? Чөнки бездән бу дөньяда ниндидер файда тиде. Кешеләргә, җәмгыятькә, шулаймы? Чөнки мусульман тырыша ул бәрбер җәмгыятькә файда китерергә. Һәм монда да Аллаһ Субханаһу Тәгалә ярата шушы кулларына җавап бирергә. Һәм ярата Аллаһ Тәгаләдән сораганнарын. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте бит, Тирмизи җыентыгында килә торган хадистә: "Мен лам ясъалиллаһа яғдаб алейхи" ди. Кем Аллаһтан сорамый ди, Аллаһның аңа ачуы булачак ди. Менә кеше гел сорап торасың икән, тегесен бир, монсын бир, ярдәм ит, кешенең ачуы чыга. Гел миннән генә сорыйсың, бар тегеннән дә сора, гел сорама инде дип куып җибәрергә мөмкин, орышырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә киресенчә сораганны ярата. Шуңа күрә нинди генә вак әйбер булса да безгә сорарга кирәк. Сахабалар хәтта менә диядә барганда камчылары төшеп китте икән, хәтта шул камчыны төшеп алыр өчен дә Аллаһтан сорый торган булганнар. Эй Раббым, бер Аллаһ, миңа ярдәм итсәң иде, шушы камчыны төшеп алырга. Чөнки сахабалар аңладылар шушы дуаның әһәмиятен. Чөнки дуа ул гыйбадәттә. Гыйбадәтне күбрәк кылган саен синең инде әҗерең күбәя, шулай бит? Чөнки менә без әле аерым бер темада алырбыз зикр турында иншалла. Чөнки Рамазан аенда зикр кылу, Аллаһны искә күбрәк алу ул аерым фазиләткә ия. Чөнки ул безнең шушы ураза тоту гыйбадәтенең әҗерен арттыра. Менә гыйбадәт эшендә гыйбадәт күбрәк булган саен, ул гыйбадәтебез әҗерлерәк була. Әгәр дә ураза тоткан вакытта без күбрәк Куръан укыйбыз икән, күбрәк тәсбих тәхмид әйтәбез икән, күбрәк дуа кылабыз икән, садакалар бирәбез икән, бу уразабыз безнең камиллерәк, саваплырак, дәрәҗәлерәк Аллаһ каршында шушы гыйбадәтне әзрәк эшләгәнгә караганда.
Ураза тотканда күбрәк дуа кылабыз икән, дуаны әс кылучы кешенекенә караганда безнең уразабыз саваплырак булачак. Чөнки бу гыйбадәттә без гыйбадәтебезне арттырдык. Һәм менә бу дуа кылу шулай ук тәвәккәллекне күрсәтә. Ягъни Аллаһка ышануыбызны, инануыбызны тагын да раслый, тагын да куәтлей. Һәм дуаның бар аның үзенең тәртипләре, үзенең әдәпләре. Башта менә беренче өлешендә алдык дуаның фазиләте, дуа кылырга кирәклеген турында. Аллаһ Тәгалә җавап бирә диде. Бигрәк тә ураза тотышын шулаймы? Ничек соң дуа кылырга? Ничек дөрес итеп Аллаһ Тәгалә безнең дуаларыбызны кабул кылсын өчен ничек мөрәҗәгать итәргә Аллаһ Тәгалә? Дуаның бар аның үзенең тәртипләре. Иң беренче дуа кыла башлар алдыннан Аллаһ Тәгаләне мактарга кирәк. Без дуа кылырга уйладык икән, бер әдәбе кул күтәрү инде. Кулны күтәрдек, хәерле инде. Кыйблага карап, кыйбла булмаса инде, нинди тарафка карасам да ярый. Иң беренче хәерле башлау Аллаһны мактаудан. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин дип. Ягъни дуаның әдәбеннән иң мөһим Аллаһ Тәгаләне олуглау, данлау булып тора. Без белгән шәйне иң җиңеле әлхәмдүлиллаһи раббил аламин дип. Икенче әдәбе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салават әйтү. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин дип Аллаһны мактадык. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммад. Һәм өченчесе инде хәерле иң башта үзебезнең гынахлардан истигъфар кылу. Раббым бер Алла, гынахларымны ярлыкласаң иде, кичерсәң иде, гафу итсәң иде дип. Аннан соң инде үзебезгә кирәкле әйбергә сорый башлый алабыз, үзебезгә кирәкле әйберләрне. Дуаны менә шушы беренче өлешен Аллаһны мактау, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салаватны гарәпчә әйтсәк, аннары инде татар телендә дә, урыс телендә дә кыла алабыз. Һич шиксез гарәп теле Куръанда килгән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сүннәтендә килгән гарәпчә дуалар кылу хәерле. Монсы инде бер шик тә юк. Анда Рабби зидни гыйлман, Раббым гыйлемне арттырсаң иде, Аллаһумма ахлис нияти, Раббым бер Алла ихласлыгымны арттырсаң иде. Анда Аллаһумма инна ас'алука илман нафи'ан ва ризқан тайибан ва амаlan мутақаббалан. Раббым бер Алла синнән файдалы гыйлем сорыйм, халал ризык сорыйм, һәм кабул була торган изге гамәлләр кылуны сорыйм дип. Шулай да гарәп телендә сорасаң хәерле. Әгәр дә андый дуалар белмибез икән, әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Тәгалә бар телләрне дә белә, бар телләрне дә аңлый, бар телләрне дә ишетә. Без үз телебез белән сорый алабыз. Кайбер кеше бит уйлый, дуаны хәзрәтләр генә, имамнар гына, теге мәчеттә эшләүче, намаз укучылар гына кыла алады. Юк, дуаны һәрбер кеше кыла ала. Безгә дә менә туганнарыбызга, якыннарыбызга, теге диндә булмаучылар аңлатырга кирәк. Дуа кылыр өчен мәҗбүри рәвештә мәчеткә дә барасы юк. Нинди хәзрәткә дә мөрәҗәгать итәсе юк. Әйтергә менә әлхәмдүлиллаһи раббил аламин дип әйтте, вассалату вассаламу аля набийина Мухаммад дип әйтте. Кыска гына бит инде, бер 6 гына сүз шулайбы? 6 гына шушы сүзне ятлыйсың да, үз телең белән, Раббым бер Алла, иманымны куәтләсәң иде, җәннәткә кертсәң иде, ризыгымны киңәйтсәң иде, тормышыма, акчама бәрәкәт бирсәң иде, гаиләбездә бәхет булса иде. Ел сайын шушында Рамазан аенда гомрә кылырга килергә насыйп әйләсәң иде, хаҗларга, гомрәләргә һәр вакытта да шулай исән имин йөрергә насыйп әйләсәң иде дип, Аллаһ Тәгаләдән үз телебез белән сорыйк. Әлхәмдүлиллаһ, менә дуа кылганда кеше белән без бәйле түгел. Любой вакытта сорый алабыз. Һәм дуаның тагын бер зур әдәбе, дуаны сорарга кирәк Аллаһ Тәгаләдән генә. Аллаһтан гына мөрәҗәгать итик. Чөнки ул бар нәрсәне дә ишетә, күрә. Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә бит: "Иза сәләка ибади", әгәр дә сорасады, уҗиб даъвата даъи. Мин аның дуасын ди, җавап бирәм ди. Аллаһ Тәгалә әйтми бит: "Шушы фәләнгә барыгыз, бу кабергә барып сорагыз. Менә шуның аша мөрәҗәгать итегез",
Юк, Аллаһ Тәгалә әйтми. Турыдан-туры эндәшегез ди, турыдан-туры сорагыз ди, җавап бирәмен ди. Әлхәмдүлилләh. Кирәкми бернинди арадашчылар да, анда кемнәрдер аша мөрәҗәгать итүләр дә, сорыйк турыдан-туры Аллаһтан, ишетә, белә. Кайбер кеше менә уйлый, безгә менә халыкка аңлатырга кирәк. Аллаһтан сорар өчен кемдер кирәкми. Үз иң хәерле дуа үзең өчен сораган дуа, үзең күтәреп. Әйе, динебездә бар. Әгәр дә кеше тақвалырак икән, гыйлемлерәк икән, әйтеп була. Сора әле дип. Чөнки ихтималы күбрәк аның дуасына. Әмма иманның камиллеге өчен, таухидыбызның өстенлеге өчен хәерлерәк кешегә мөрәҗәгать итмичә үзең сорау. Мөрәҗәгать итә аласың теге гыйлемлерәк икән. Әмма аңлатырга кирәк. Үзең сорау иң хәерлесе. Шуңа күрә менә дуаны Аллаһның бер үзеннән генә сорарга кирәк. Чөнки Аллаһ кына безгә бирүче, Аллаһ кына ниндидер зыяннан саклаучы. Бар галәм белән идарә итә Аллаһ Тәгалә генә. Бөтен президентларда, начальстволарда Аллаһ астында. Аллаһ теләгәнне генә ала эшли алалар. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте бит: "Иза иҗтамаат уммату ала ан янфаука бишайин, лам янфаука бишайин илля катаба Аллаһ алейк." Bütün ümmet җыелып сиңа берәр файда китерергә уйласа ди, алар бернинди файда да китерә алмыйды, иллә дә мәгәр Аллаһ язганын хәтлек кенә ди. Һәм bütün ümmet җыелып та ди, икенче иза иҗтамаат умма ан ядуррука бишайин ди, әгәр дә ümmet җыелып сиңа берәр зыян салырга теләсә ди, лам ядуррука бишайин, бернинди зыян да сала алмас ди. Иллә дә мәгәр Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән хәтлек кенә. Шуңа күрә менә дөньяда нәрсә генә булмас, бөтенесе дә Аллаһның рөхсәте белән була. Шуңа күрә кешегә мөрәҗәгать иткәнче Аллаһтан сорыйк иң беренче. Калепләребезне, күңелләребезне бәйлик Раббыбыз белән, Хуҗабыз белән, безгә ризык бирүче белән, безгә һава бирүче белән, безгә су бирүче белән, безгә яңа көн тудыручы белән, безгә җан бирүче белән. Менә Аллаһтан сорыйк. Бәйләмик калепләребезне ниндидер второстепенный әйберләр белән. Ниндидер мәйетләр белән, ниндидер уйлап чыгарган путлар белән, ниндидер уйлап чыгарган изгеләр белән. Шушы иң зур әдәбе Аллаһтан сорау. Һәм әйткәнем, тагы кул күтәрү әдәбе бар. Аллаһ субхана ва тааляны сораганда, кыйблага карау әмма шарт түгел, әдәпләреннән булып тора инде. Тәһарәтле булу шарт түгел, әмма әдәбе булып тора инде. Шушы әдәпләрне кулланган сайын дугабызга җавап булу ихтималы күбрәк. Һәм шулай ук дуганың бар үзенең җавап бирү ихтималы күбрәк булган вакытлар. Большая вероятность, нәрсә, что Аллаһ ответит на твой дуа. Кайсы вакытлар? Азан белән камәт арасы. Дәлилләрен китереп тормыйбыз, озакка китә, шуңа күрә санап кына чыгабыз. Моңа бөтенесенә дәлилләр бар, хәдисләр бар. Азан белән камәт арасы. Сәфәрдә булган вакытта, менә әлхәмдүлилләh, автобуста, самолетта, сәфәрдә мусафирның дуасы кире кагылмый диде. Менә 3 кешенең дуасы кире кагылмый диде. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи мусафирның юлда булганда безгә зур мөмкинчелеккә дуа кылырга шулай бит. Ата-ананың баласына кылган дуасы, менә әти-әнигә бигрәк тә баласына хидаят, тауфик, ныклы иман сорарга кирәк, чөнки киртәс кабул була. Өченчесе мазлум кеше. Берәр кешегә zulmлык кылдылар икән, гаделсезлек кылдылар икән, бу кеше дуа кыла икән, шушы zulm кылган кешегә яки башка кешегә Аллаһта киртәсез кабул була. Шулай ук яңгыр яуган вакытта дуаларыбыз кабул була. Таваф кылабыз бит, менә әлхәмдүлилләh, Аллаһта зур мөмкинчелек бирде. Таваф кылганда дуа кылыйк. Чөнки бу зур шундый гыйбадат. Һәм шушы вакытта да Аллаһ субхана тааля дуаларыбызга җавап бирә. Шуннан соң әлхәмдүлилләh хәзер әле без аны алачакбыз. Соңгы 10 көндә безнең нәрсә бар? Кадер киче бар. Шулай бит. Шулай Аллаһ субхана тааля шушы кадер кичендә дуаларыбызга җавап бирә. Менә безгә зур мөмкинчелек, бигрәк тә шушындый
изге җирдә шуңа күрә сырык менә бу Ләйләтул Кадр Кадр кичәсенең төнендә дугалар күп итеп сорарга тырышыйк. Шулай ук җомга көннең менә бу икендедән алып ахшамга хәтле галимнәр әйтә, хадискә таянып инде Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, җомга көндә бер вакыт барды, Аллаһ Таала дугаларга җавап бирә ди. Һәм галимнәр әйтте, ахшамнан икендедән алып ахшамга хәтле. Кайбер галимнәр әйтте, ахшамга кала бер бик әз микъдар вакыт, 10-15 минут вакыт дип. Шуңа күрә менә җомга көнендә шулай ук шушы кояш баер алдыннан нитек дуа кылырга тырышыйк. Һәм әйттек инде дәрес башында, ураза тотучының дуасы киртәсез кабул була. Ураза тотканда тырышыйк күбрәк дуа кылырга, Аллаһ Тааладан сорарга хаҗәтләребезне. Шулай ук Зәмзәм су эчкәндә теләк теләп була. Раббым бер Аллаһ, сәламәтлек бирсәң иде, озын бәрәкәтле гомер бирсәң иде, Зәмзәм эчкән вакытта теләк тели алабыз. Сәҗдә вакытында, сәҗдә Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, кешенең ди, кулның ди, Аллаһка иң якын вакыты сәҗдә вакытында диде. Шуңа күрә без теге Субхана Раббил А'ла, Субхана Раббил А'ла, Субхана Раббил А'ла дип 3 нине әйткәч, без инде үзебез өчен дуа кыла алабыз. Рабби зидни илман анда, Раббым гыйлемемне арттырса, Аллаһумма фақихни фиддин, диндә аңлау төшенү бирсәң иде, җәннәткә кертсәң иде дип. Һәм төннең 3-нче өлешендә, менә без сәхәр тамам бар бит, иртәнге намазга кала бер ярты сәгать вакыт төннең соңгы өлеше. Менә шул вакытта Аллаһ Субханаһу шулай дугаларыбызга җавап бирә. Бигрәк тә хәерле тәһаҗҗүдкә торып анда 2 рәкать, 4 рәкать намаз укып Аллаһ Тааладан сорыйбыз икән, бу иң хәерле вакыт. Чөнки Аллаһ Субханаһу Таала дугаларыбызга җавап бирә. Һәм шулай ук мусульманнарның менә берәр мәҗлистә җыелып Аллаһ Субханаһу Тааланы зикр итәләр икән инде. Ул вакытта дуа кыла икән һәм амин дип утыралар икән инде шушы зикрдә булучылар. Бу шулай ук ихтималы бар. Аллаһ Субханаһу Таала бу дуага җавап бирә. Әгәр дә бер кеше генә менә дуа кыла икән, Аллаһ Таала безне җәннәткә кертсән иде, Аллаһ Субханаһу Таала ныклы иманнар бирсен иде, хәләл кәсепләр бирсен иде, һәм шунда инде утыручылар амин дип утыралар икән. Чөнки монда күп итеп Аллаһны зикр иткәнгә күрә, шулай ихтималы бар. Аллаһ Субханаһу Таала дугаларыбызга җавап бирә. Һәм дуга сораганда тагын бер мөһим әйбер бар. Дуга сорау, biz сорый алабыз дуабызга менә ихтималы күбрәк булсын өчен, Аллаһ Субханаһу Таала теге дуабызга менә җавабы бирүне ихтималы күбрәк булсын өчен без сорый алабыз Аллаһ Субханаһу исем сыйфатлары белән. Аллаһның бит 99 исеме бар. Ар-Раззак бар, шулай бит, ризыкландыручы. Раббым бер Аллаһ, Ар-Раззак, син ризыкландыручы, ризыгымны арттырсаң иде. Раббым Әл-Ваххаб, син бирүче. Миңа тагын да күбрәк анда мал-мүлкәт бирсәң иде. Мәсәлән, Ар-Рахман Ар-Рахим, Раббым Алла, син рәхимле шәфкатьле, гынахларымны ярлыкласаң иде. Раббым Әт-Тәвваб, син тәүбәләрне кабул итүче, минем тәүбәләремне кабул итеп, шушы гынахларымнан арындырсаң иде. Менә шулай итеп Аллаһның исем сыйфатлары белән мөрәҗәгать итә алабыз. Шулай итеп Аллаһ Таала исем сыйфатлары белән мөрәҗәгать иткәндә дуабызга җавап булу ихтималы күбрәк. Һәм шулай ук изге гамәлләр аша Аллаһ Таалага мөрәҗәгать итә алабыз. Мәсәлән, бер проблема туды, кылабыз, җавап юк. Без әйтәбез: "Эй Раббым бер Алла, менә ихластан синең ризалыгы өчен Рамазан аенда гомра кылган идем. Шушы изгелеге сәбәпле миңа шушы проблеманы чишергә ярдәм итсәң иде. Миңа җавап бирсәң иде." Яны изге гамәлләребез белән без Аллаһ Таалага мөрәҗәгать итә алабыз. Менә бу бөтенесе шариатта рөхсәт ителгән гамәлләр. Һәм монда тагын сорау туа. Дәресебезнең 3-нче өлеше, кайбер вакыт дуабызга җавап килми, шулай бит? Ни өчен, нинди хикмәт дуабызга менә җавап килми? Башта Аллаһ Таала әйтте бит, җавап бирәм диде, шулай бит? Дуаның әдәпләрен алды, кайсы вакытта ихтимал күбрәк ди. Кайбер вакытта бәрәбер дуабызга җавап бирми. Беренчесе, дуа кылу һәр вакыт отышлы гамәл.
Ни өчен? Менә без дуа кылып та, дуабызга җавап килми икән. Димәк, Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы дуабыз сәбәпле Аллаһ Тааля безне ниндидер зарардан, ниндидер фаҗигадан, ниндидер зыяннан, ниндидер фаҗигадан саклый безне. Шушы дуа сәбәпле. Икенчедән, дуа кыласың, җавап бирми, әмма аның җавабын, аның савабын дигәндә әзерләгән Аллаһ Субханаһу кыямәт көне. Шушы дуа кылу ул гыйбадат. Шушы гыйбадатыңның әҗерен Аллаһ Тааля сиңа нәрсәгә әзерләгән? Кыямәт көненә. Кыямәт көнендә күрәчәксең син җимешен. Өченчесе, син сораган әйбер сиңа хәерле түгел бүгенге көндә. Менә тормышта бит шулай булган бар, сорыйбыз кайбер әйбер. Аллаһ Тааля кайбер вакытта 10 елдан соң гына бирә ул әйберне. Һәм син анализ ясыйсың. Кара, Аллаһ Тааля теге вакытта бирмәгән бит. Теге вакытта бирсә, менә булай килеп чыкты бит. Чынлап та файдасы булмаган булыр иде дип. Шулай бит кайбер уйлыйбыз бит шулай анализ. Һәм менә шушы вакытта бирде, әлхәмдүлилләх, хәзергә биргәнгә күрә ул сиңа хәерле. Кайбер кеше нитә бит, менә зарлана башлый, кыла, нитә, теге төшенкелеккә бирелә. Әмма менә Бакара сүрәсендә бер шундый аят бар. Ва асан тухиббу шай'a ва хува шаррун лакум. Сез дә уйлыйсыз ди бер нәрсәне сезгә хәерле дип, әмма ахыр чиктә ул сезгә бик каты зыянлы ди. Һәм киресенчә әйтә, сез дә бер әйберне начар дип уйлыйсыз ди, ә хаклыкта ул сезгә файдага ди. Шуңа күрә без белмибез нәрсә безгә файдалы, нәрсә безгә начар. Без кылабыз, эй Раббым, машина бир миңа ди. Әмма ул машина бүгенге көндә сиңа файдасына караганда зыянлырак булырга мөмкин. Машина нитеп, син теге юл фаҗигасына чыгарга мөмкинсең. Яки машина белән төрле җирләргә сәяхәт итеп, Аллаһны зикр итү, мәчеткә йөрү, гыйлемгә йөрүне киметергә мөмкинсең. Яки мал сорыйсың син, байлык сорыйсың. Әмма Аллаһ Тааля бирми, җитер-җитмәс кенә яшисең. Әйе, Аллаһ Тааля бирер, Аллаһ Тааля белә, бәлки сиңа байлык килеп, син иманнан ваз кичергә мөмкинсең. Чөнки байлык килү белән кайбер кеше бузылып китә. Шулай бит. Мәчеткә йөрми башлый, Аллаһны зикр итүне киметә. Киресенчә фахишлек, бузыклык кыла башлый. Шөкр, Аллаһ Тааля хәерлерәк белә, нәрсә сиңа файдалы. Шуңа күрә бирми. Һәм 4нче сәбәп кәсебебезнең, ашавыбызның, эчүебезнең харам булуы. Менә Арбаин Нәвуида да килә бит әле, сезне ишеткәнегез дә бардыр, сахих хәдис. Бер кеше ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, менә шүлдә ди, чәче тузгыган ди, киемнәре инде пычранып биткән ди, шундый мискин халәттә ди инде. Шундый мискин халәттә. Ә мискинрәк хәлдә булып, менә үзебезнең түбәнчелекне аңлап Аллаһ Таалядан ялварса, бу иң сөйкле ялвар. Аллаһ Тааля ярата, үзенең түбәнчелегенә күрсәтеп ялварына. Һәм бу кеше дә шундый халәттә ди. Һәм нәрсә ди? Әмма ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, ашаган ризыгы харамнан ди, эчкән суы харамнан ди, киенгән киеме харамнан ди, гомумән туклануы, кәсебе харамнан ди. Ничек инде Аллаһ Тааля бу кешегә дуасына җавап бирсен ди. Ялвара ди бу кеше, эй Раббым дип. Я Рабби ди. Әмма бөтен шушы нәрсәләре, кәсебе, ризыгы харам ди. Ничек Аллаһ Тааля аңа җавап бирсен ди. Шуңа күрә дуаларыбызга җавап килми икән, безгә үзебезгә хисап кылырга кирәк. Эшләгән эшебез, кәсебебез хәләлме безнең? Харам кирмиме? Алган киемебез хәләл ризык, хәләл акчага алынганмы? Ашаганда без харам ризык ашамыйбызмы? Хәләл ризык белән тукланабызмы? Ишкән суыбыз безнең,
Урлап алынмаганмы анда? Харам малга сатып алынмаганмы? Чөнки бар кеше зарлана менә, ничә ел дуа кылам инде, һаман Аллаһ Тәгалә дуама җавап бирмәй. Сорап куясың да, син кая эшлисең соң? Менә шушы җирдә, ачыктан ачык харам җир мәсәлән. Анда Бристольда эшли, Русалочкада эшли. Шаймы? Бу гыйлем җитмәү сәбәпле инде. Дуабызга җавап килмәй икән, безгә менә анализ үткәрергә кирәк. Менә шушы 4 сәбәп. Яки Аллаһ Тәгалә безгә соңрак бирәчәк, пока безгә хәерле түгел, яки без аның әҗрен кыямәт көндә күрәчәкбез, яки кәсебебез харам. Шуңа күрә дуа, әгәр дә әлхәмдүлилләh кәсебебез дә халал икән, ашаган ризыгыбыз да халал икән, эчкән суыбыз да халал, гомумән халалда икән, бәребер отышта калачакбыз. Төшенкелеккә бирелергә кирәкми. Бәребер отышта, бәребер без аның әҗр савабын күрәчәкбез. Яки шушы дуабыз сәбәпле дуабыз тутып тора ниндидер фаҗигадан, ниндидер бәла казадан. Шуңа күрә дуа кылдык икән, бәребер отышта калачакбыз. Менә шуңа да әлхәмдүлилләh Аллаһ Субхану Тәгалә безгә ураза тотучыларга менә Рамазан аенда шундый зур корал бирде, зур мөмкинчелек бирде нишләргә? Аллаһ Тәгалә ялварырга. Менә сұрыйк бигрәк тә шундый изге җирләрдә. Монда тагын да мөмкинчелегебез күбрәк. Ни өчен? Чөнки таваф кылабыз. Һәр намаз өчен 100 мең савап алабыз. Нәрсә диде? Гыйбадәт күбрәк булган саен, Аллаһны зикр итү булган саен, бу безнең саваплырак. Саваплырак булган саен biz өметләнәбез Аллаһ Тәгаләдән дуабызга һич шиксез җавап бирде. Һәм менә сұрыйк Аллаһ Тәгаләдән, сұрыйк менә һәр ел саен, һәр вакытта да шушы изге җирләргә килүне. Бу бик мөһим. Чөнки менә шушы изге җирләргә килүнең тагын бер файдасы бар. Без ярата торган файда. Biz нәрсә яратабыз? Кызганычка каршы. Кызганыштырма инде, әйбәттөрмә инде ул. Мал яратабыз, шулай бит. Бүген көндә кеше малга табына. Бүген көндә төп иләх ул акча. Чөнки кеше акча өчен генә дуслаша, акча өчен генә дошманлаша, акча өчен генә кан кыя. Хәтта бүген шуңа җитте, акча өчен авылдагы ширик йортны бүлә алмыйчы газиз туганнар да дошманлаша. Шулаймы? Бүген көндә менә малга, мираска табыну бара. Кызганыч. Әмма сорарга кирәк малның бәрәкәтлесен. Аллаһка якын айта торган, Аллаһтан ерак айта торган түгел, Аллаһка якын айта торган. Булган малыбызда җитә торганын. Чөнки мал күп булырга мөмкин. Син 200-300 мең дә эшләргә мөмкин, әмма ул бәрәкәтсез булырга мөмкин. Бер дус малай бар, исламга килгәч сөйли. Менә беләсеңме ди, 10 ел элек тә 200-300 мең акча эшлим ди. 10 ел элек нинди зур сумма. Шулай бит? Хәзер дә зур сумма, әмма 10 ел элек ул нинди зур сумма 200-300 мең. Әмма ди харам кәсеп белән ди. Пиво сатайым ди анда ди. Дипломнар да ясыйм ди. Күбиннән дә харам кәсеп. Күп керә ди. Шунысы гаҗәеп ди. Бик уйландыра ди. 300 мең керсә, 400-500 мең итеп чыгып китә иде. То машина ватыла иде. То аварияга чырыйм ди. Тик торганда гына ди машинаны бәрдереп китәләр иде. То ди бер туган авырып китә, аңа акча бирәсе була иде. То налоговыйлар килеп кыса иде, то органнар бәйләнә иде. Бәрәкәте юк иде. Күп эшлим ди, но бәрәкәтсез ди. Чыга да китә ди. Даже үз-үземә тота алмыйм ди. Хәдисне аңлап ди, намазларга бастым ди, тәүбәләргә килдем ди. Әлхәмдүлилләh, халал ризык, халал кәсеп белән шөгыльләнәм ди. Әскерә ди. 50-60 мең ди. Но бәрәкәтле ди. Җитә бөтен нәрсәгә ди. Артык чыгым юк ди.
Әле калып та бара ди. 20 мең анда 15 мең ди. Җитә ди, әлхәмдүлилләh ди. Һәм нәрсә ди Пәйгамбер саллаллаһу кимдә кем һәр даим тырыша икән менә гомрәгә, хаҗга йөрергә. Аллаһы Тәгалә аның малына бәрәкәт бирәчәк һәм малын арттырачак ди. Biz кайбер кешедән гаҗәпләнәбез. Ничек син ел сайын менә киләсең гомрәгә, хаҗга, ничек йөри аласың син? Чөнки гомрәнең, хаҗның бәрәкәте шунда, Аллаһы Тәгалә шушы гомрәбез, хаҗыбыз сәбәпле безнең акчабызга, малыбызга бәрәкәт бирә. Ул аны арттыра, киметми. Кайбер кеше ничек инде 100 мең түләп анда гомрәгә барыйм. Шунхатлык зур акча. Яңа бит анда тагын әзрәк өстәп машина алам, квартираны ремонтлый алам дип. Ул уйлый, шушы акчаны син югалтасың. Әйе, югала ул, әгәр дә дөнья малына бирсәң. Югала, бетте. Ремонтлап куйдың, мотор, ул монда калачак. Ә син Аллаһка якынаям дип, Аллаһның ризалыгын алам дип, шушы 100 меңне, шушы изге җиргә барам дип бирдең икән, бу Аллаһ өчен бирелгән акча. Бу калмаячак. Бу дөньяда калмаячак. Ул син аны үзең белән алып китәсең. Син ахирәттә күрәчәксең. Садака, гыйбадат, Аллаһка якыная торган изге юлда тоткан мал, ул һәр вакытта да синең белән ахирәткә китәчәк. Син аның әсәрен, син аның татлы җимешен күрәчәксең. Ә акчаңны менә бу дөньяда тотсаң, квартирманда, машинаманда, киемме, нәрсә, ул бөтенсе монда калачак. Ул син белән китмәячәк. Син аның җимешен күрмәячәксең. Әйе, бу әйтми, бу дөньяны карарга кирәкми дигән. Юк, кара син. Ал син, кирәк ул бу дөньяда алып бара кирәк. Но бездә и'тиқад, убеждение, фикерләү булырга тиеш. Аллаһ юлында тоткан күбрәк акча ул бетте юкка чыкты дигән түгел. Менә күп мусульманнарда кызганычка каршы шундый фикер. 100 мең, 200 мең, о, юкка чыга, бетте, юк. Берсе дә юкка чыкмый. Менә монда Аллаһ юлында тоткан һәрбер акча Аллаһ каршында сиңа күрәчәк. Чөнки бу әгәр дә ихлас булсак, ихлас. Әгәр дә ихластан тоткан, менә монда тутып алган ризыгыбыз да, ни өчен без монда ашыйбыз? Ураза тотыр өчен, намаз укыр өчен, таваф кылыр өчен. Шушында тоткан акчабыз да, әлхәмдүлилләh, без аны күрәчәк. Чөнки бу Аллаһ юлында тотылган акча. Бу 100 түләдекме, 130ма, 150ме? Әлхәмдүлилләh, без аны шатланачакбыз, что без аны тоттык. Чөнки бу малыбызга бәрәкәт тә бирәчәк. Һәм әҗр савап та бирәчәк. Автобуста да хадис китерде бит Мөхәммәд хәзрәт. Нәрсә диде? Гыйбадәтнең әҗре күбрәк ди. Һәм гыйбадәтнең әҗре күбрәк ди, авырлык күбрәк булган саен ди. Һәм күбрәк ди, күбрәк анда Аллаһ юлында шушы акчаны сарыф иткән саен ди. Бу Муснат Имам Әхмәд җинтанда килә тора, хәсән хадистә нәрсә ди? Гыйбадәтнең, шушы гомрәнең, шушы уразабызның әҗре күбрәк, авырлык күбрәк булган саен. Күбрәк акча тоткан саен, шушы юлда аның әҗре дә күбрәк булачак. Кеше генә ул саран. Кеше саран, безнең халкыбыз шундый, без үзебезне яратабыз кеше өчен. Аллаһ Тәгалә Кәрим, ул юмар. Аллаһка биргән саен, Аллаһка якынаям дип, Аллаһ күбрәк бирәчәк. Шушында тоткан малыбыз өчен, шушында тоткан акчаларыбыздан Аллаһ Тәгалә шушы булган малыбызга бәрәкәт бирәчәк. Кемнеңгәдер арттырырга мөмкин малын. Кемгәдер шушы әз генә җитәр-җитмәс акчасына бәрәкәт бирергә мөмкин. Авыртмый, дарулар алмый, шулаймы аварияга очрамый, анда налоговыйлар кысмый, башка төрле хаҗәтләре пәйда булмый. Ашар өчен ЖКХ түли, акчасы калып бара. Шуңа күрә менә бу гыйбадәт кылу бигрәк тә шушындый изге айларда. Ул безнең яраткан менә шушы малыбызны арттыруга бер сәбәп. Шушы малыбызга бәрәкәт бирүгә бер сәбәп. Шуңа күрә менә тырышып ел сайын йөрергә, акча җыеп шушында килергә.
ул үзе безгә генә файда. Уйламыйк, юкка чыга дип. Алла субхана ва тааля шушы кылган гыйбадәтләребезне кабуллардан кылсын, тоткан уразаларыбызны, кылган тавафларыбызны, кылган гомрәләребезне, барча биргән садакаларыбызны, барча изгилекләребезне Аллаһ Тааля кабул кылып, кыямәт көндә шуларны күреп, шатланышып, раян ишекләреннән Аллаһ Тааланың шушы Фирдәүс җәннәтләренә кергән насыйп әйләсен ди. Һәм Аллаһ Субхана ва Тааля безгә сабырлык бирсен иде, телебездән зарлану сүзләрен киметсен иде. Чөнки Аллаһ Субхана Тааля нәрсә Ибраһим сүрәсендә ләин шәкәртум лазиданнакум ди. Шөкр итсәгез ди, канәгать булсагыз ди, риза булсагыз ди, арттырымын ди. Әгәр дә киресенчә инде көфрлек кылсагыз ди, шөкерсез булсагыз ди, канәгатьсез булсагыз ди, ризасызлык белдерсәгез ди, минем газабым каты ди. Тырышыйк менә шушы гыйбадәтебез өчен, шушында булуыбыз өчен, әлхәмдүлилләh, шушы эссесенә дә түзгән өчен, шушы салкын кондиционерларына да түзгән өчен, шушы йокы графигыннан да әзрәк кенә читләшкән өчен, шушы авырлыклар өчен түзәбез икән, сабыр булабыз икән, Аллаһ та хисапсыз әҗерләр бирәчәк. Чөнки нәрсәдә Куръанда Аллаһ Субхана Тааля сабыр булучыларга хисапсыз әҗерләр әзерләдем ди. Һәм сабыр булучылар белән Аллаһ Субхана Тааля һәр вакытта да инналлаһа ма'ас сабирин. Дөреслекдә Аллаһ та сабыр булучылар белән. Сабыр булыйк, түзик шушындагы булган мәшәкатьләргә. Аллаһ Тааля сабыр булучылар белән. Нәрсә дигән сүз Аллаһ та сабыр булучылар белән? Һәр вакытта да безне саклаячак, дугабызга җавап бирәчәк, безне яклаячак, безгә һидаят тауфик бирәчәк, безгә аңлау бирәчәк. Аллаһ Субхана Тааля безгә һидаят тауфик бирсен, шушында булган нимәтләрнең кадерен белеп, тиешенчә шушы гыйбадәтләрне кылып, кабул уразалар тотып, һәм кабул хаҗлар кылып, гомралар кылып кайтырга насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илля анта астагфирука ва атубу илейк.